Казандагы шәй йорты үзгәрешләр кичерә. Социаль шелтәрләрдә кафе урынында гадәти кабымлык булачак дигән хәбәрләр күренә. Татар ашлары йорты дистәләгән еллар дәвамында милли рецептларны саклый. Традицияләр сакланып калырмы? Хәбәрчебез кызыксынды. Мы за дом чая горой. Социаль шелтәрләрдә шәй йортының башка урынга күчүе турында хәбәрләр таралды. Күпләрнең яраткан кафесы урынында башка оешма була. Бай тарихлы, кайнар эчпичмаклары белән дан тоткан шәй йорты башка монда булмаячак. Со студенческих лет ходили сюда. Я приехала 3 года назад из Ульяновска, и мне сразу же посоветовали казанские друзья попробовать национальную кухню здесь. И с тех пор мы практически каждый день после пар ходим сюда обедать. Мы в дом чая ходим, наверное, чуть ли не с рождения. Казань связана именно с дом чая. Шәй йортында шәй ичү традициясе буыннан буынга күчеп килде. Кафе ачылуның төгәл датасы билгеле түгел. Хәтта даими хезмәткәрләр дә аны төгәл генә әйтә алмады. Электән килгән гадәт буенча кунакларны елмаеп каршылыйлар. Кайнар шәй, тәмле татлы ашамлыклар тәкъдим итәләр. Многих поколений казанцев. Шәй йорты казанлыларның күп кенә буыннары өчен милли ашлар сакланып калган бердән-бер урын булып тора. Әкият гаилә кафесы кебек, нәкъ менә шәй йорты да бик зур әһәмияткә ия. Әлбәттә, бинадагы үзгәрешләр турындагы яңалык казанлыларны борчыды. Тик борчылырга кирәкми. Кафе эшен дәвам итә. Бер бүлмәдә генә кабымлыклар урыны була. Без беренче катта бер бинаны арендага тапшырдык. Анда пицца була. Бу башка оешмага карый. Шәй йортына бернинди дә катнашы юк. Шәй йорты беренче катта бер залда һәм икенче катта 3 залда эшли. Ойзля Батырханова, И. Кислицына, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.